Мира. 15 еллык парны чыгардылар татар җырчылары, сәхнә идәннәрен селкетте Шомбай. Әстәгафирулла. Татар җырының юбилей фестивале шулай узды. Инде 15 ел дәвамында яңа елның музыкаль бүләгенә әйләнгән фестиваль бер сәхнәгә иң яшьләрне һәм иң популярларны җыйды. Оештыручылар билетсыз тамашачысын да игътибарсыз калдырмады. Ел вакыйгасын залдан карый алмаганнар телевизордан онлайн хозурланды. Ә адымнар барысын да үз объективына алды. Елның җырлы йомгаклары хәзер. Бу кичтә бөтен игътибар 15 санына. Елның иң популяр 15 хиты һәм 15 еллыкның иң популяр 15 җыры. Концертның беренче өлешендә беренче 15лек чыга. Фирдүс Тямаев, әйтик, иң популяр автор-башкаручы итеп табылды. Серле күзләрең белән мине син үзеңә караттың. Узган ел беренче барсын алган Алинә Даутова быел кабатланмас тавыш иясе. Сине яндым мин килеп, сиңа җанымны бирдем. Бер-беребезне яратабыз, без икебез бергә. Иң яхшы хит өчен бүләк артыннан Иркә космик иптәшләре белән чыкты. Мәхәббәт хисенең физик формуласын чыгарулары иде бугай. Җыр дәвамында экранда формулалар күрсәттеләр. Экран дигәннән, сәхнә бизәлешенә оештыручылар быел аерым игътибар биргән. Барысы да 3D форматында. 15 ел дәвамында татар җыры сәхнәсе күпне күрде. 2000 еллар башындагы агач кораблар күптән инде җыр дулкыннарына чумды. Монда әле сүзләре, яшь йөрәкнең хисләре, монда абыну мөмкин, барсының да үзләре. Ел саен яңалыкка өйрәнгән тамашачыларның кайберәүләре юбилей концертында кунак йолдыз көткәндер. Әмма төрле елларда чыгыш ясаган Финляндиядән Җәмилә, Австралиядән Зөлфия Камалова, Мәскәүдән Ренат Ибраһимов яки Алсу булмады. Үзебезнекеләр татар, башкорт җырчылары белән чикләнделәр. Упкыннарга төштем, чыга алмыйм. Татар җыры башкаручыларның популярлыгын ачыклаучы фестиваль. Кемне ел дәвамында тыңлаганнар, нәрсә өчен, клипмы, җыр өченме? Әмма юбилей концерты искәрмә, бар да бар. Килде кошлар, җилләр алып, ә мин янып сөя идем. Әйтик, Айфара егетләре соңгы арада артык күренми, әмма нәкъ аларның Ак каен җыры ярдәмендә татар җырын таныйлар. Песни, наверное, из нас сделала кем-то, может. Правильно и так, наверное, будет. Алар икенче 15лекне башлады. Илдар Әхмәтовның Хисләргә бирелә идем мин җырына 15 булмаса да, ул иң еш һәм яратып тыңланган җырларның берсе. Бер җыр өчен икенче барсын алган мизгел Илдарның. Бик рәхмәт сезгә. Илдар үзенең лаеклы бүләген. Татар җыры 15 ел эчендә йөзләгән башкаручыларны һәм җырчыларны барслы итте. Рекордчылар Салават, Айдар Галимов һәм Хәния Фәрхи. Аларда фестивальнең үз кечкенә экспозициясе бар инде. Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев татар җыры фестиваленең дәрәҗәле һәм традицион кунагы. Ел саен булмаса да, күзәтеп барды ул фестиваль үсешен. Аның үз бәясе. Уйлап утырдым. Әгәр дә без 15 ел моннан элек бер нәрсә дә эшләмәгән булсак та, барыбер дә халык җырсыз булмый, берничә татар кулы белән йөрәгенә суга-суга җырлап йөрерләр иде. Татар җыры елга бер тапкыр уздырыла торган чара гына түгел, ул милли эстраданы үстерү юнәлешендә еллык максатчан эш. Миллионланган яңа дисклар, яңа башкаручылар, яңа тенденция. Моны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та бәяләде. Рәхмәт хаты белән. Җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте коллективын Татарстан Республикасы президентының рәхмәт хаты белән бүләкләргә. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов. Кеше гомере өчен 15 ел үсмерлек чоры. Ә менә җырның яше юк, ул мәңгелек. Шуңа да фестиваль бары яңа исәпне башлый. Ләйсән Сабирова, Айрат Мөхәммәтҗанов, Казан телерадиокомпаниясе.